Исәнмесез, хөрмәтле милләттәшләребез. Бүген Дөнья студиясенең кунагы белән таныштыру өчен сезгә аның нибары исем-фамилиясен әйтү дә җитә. Чөнки татар җырын, татар моңын яратучылар аны яхшы белә. Аның меңнән артык җыры популяр һәм бик күп җырчыларыбыз аларны яратып башкара. Рамил Чурагулов. Таныш исем, шулай бит? Һәм бүген бездә Рамил әфәнде кунакта. Исәнмесез, Рамил әфәнде. Исәнмесез. Әйтегез әле, менә сез үзегез үзегезнең шул дәрәҗәдә популяр булуыгызны һәм сезнең шигырьләрегезгә шул кадәр күп җырлар язылуны һәм шулай ук җырчыларыбызның бик яратып Рамил сүзләренә язылган бу җыр Рамил Чураулов дип концертларда да әйтәләр. Менә бу популярлык нәрсә белән бәйле дип уйлыйсыз? Популярлык ул нормаль күренеш, нормаль халәт ул. Менә популярлык дигәннән мин бик бәләкәй чактан миңа менә шундый дан шөһрәт дип әйтәйемме килде инде. Мин әле яза белмәгән чакта такмаклар сөйләп йөри идем. Һәм менә шушы инде яшәү мәгънәсенә ничектер әйләнеп китте. Мин бик матур итеп рәсемнәр, сурәтләр төшерә идем. Рәссам буласы килә иде. Менә шушы бәләкәй чактан мавыгу тормыш мәгънәсенә әйләнеп китте. Иң беренче язган шигырегез, бу инде такмаклар түгел, ә менә чын мәгънәсендә шигырь дип атарлык шигырегез. Мин аны теге бик исләем дип әйтә алмыйм. Мин менә икенче класста күрше кызына гашыйк булдым да, шул мәхәббәт шигырьләре яза башладым. Менә шул этәргеч була иде. Ул башка шагыйрьләрнең дә шулай бит инде. Безне менә мәхәббәт, ниндидер күренешләр канат куя. Иң иң кирәге шунда менә мәхәббәт. Хәтерләмисез менә шул вакытларда язган мәхәббәт шигырен? Чынын әйткәндә хәтерләмим. Ул бәлки ул вакытта ул теге шигырь дә белеп булып бетмәгән шигырь булгандыр ул. Ну, алар менә минем беренче әсәрләрем иде. Алар хәтта мәхәббәт шигыре булса да, пионер газеталарында чыктылар. Алар менә шушы башма, басма сүз ташка басылуы миңа ниндидер илһам бирде. Рамил әфәнде, инде мәхәббәт турында сүз булгач, сүз чыккач тагын бер сорау бирим әле. Әйтәләр бит, менә беренче мәхәббәт мәңгелек, беренче мәхәббәт онытылмый диләр, китапларда язалар. Беренче мәхәббәтен югалткан, ләкин соңыннан очрашкан кешеләрнең хисләре яңадан ничектер яңарып китә, ялкынланып китә. Сез бу нәрсәләргә ышанасызмы? Ну, беренче мәхәббәт әйтеп торам бит. Менә ул бит инде ул заманда мәхәббәткә ничектер икенчерәк итеп карайсың. Менә кешенең ул ул елларда инде мәктәптә укыганда, ниндидер уку йортында укыганда мәхәббәтләр берү генә булмайдыр, күп буладыр. Теге матур кызларны күргән саен гашыйк буласың. Кызлар тоже шулай бит инде. Аңа инде теге серьезный мәхәббәт итеп карарга кирәкмәйдер, бу ничектер мавыгудыр ул. Әйтегез әле, менә сез әйтәсез, э, гашыйк булу ничектер сезне канатландырып шигырь яздыгыз. Ә менә бүген сезне шигырь язырга нәрсә канатландыра? Э, нәрсә канатландыра дигәннән, менә без һәрбер кеше без э, ниндидер без милләт кешесе булып Ходай Тәгалә безнең дөньяга ярата. Менә шунысы дулкынландыргыч моментлар һәм ни уйлап куясың, менә мин әлдә, менә мин үзем менә мәсәлән татар булып туганыма, тамырларымда башкорт каны булуына нык шатланып яшим. Чөнки менә безнең халыкның белмәгән эше юк. Нинди генә сәнәгатьнең, сәнгатьнең нинди генә өлешен алма, безнең анда үзебезнең өлешебез бар. Безнең архитектурабыз бар. Археологлар тазалар, безнең ерак ничәмә буын бабаларыбыз шундый һөнәр, бүгенге кешеләр дә аны эшли алмыйлар. Архитектура һәйкәлләренә килгәндә, ул менә Татарстан, Башкортстан җирлеге, бөтен дөньяда безнең өлешебез бар. Безнең менә дәүләтебез күп милләтчелеге, милләтләр булуы белән матур. Менә Салават күперенең анда җиде генә төс түгел, анда төсләр күбрәк ул, күрә бел. Һәм шушы милләтләр бер-берсен ихтирам итеп, бер-берсенең ниндидер дәвамы булып, ничәмә гасырлар бергә дус булып, тату булып яшәп яталар бит. Менә сезнең шул уңайдан бик матур клибыгыз бар бит, Казан-Уфа арасы дигән. Әйе, Уфа-Казан арасы. Менә мин татар-башкортны бер халык итеп әйтәм. Менә ике милләттән торган бер халык. Итеп, итеп караем, чөнки безнең динебез дә бер, телебез дә бер. Безнең күп уртаклыкларыбыз күп. Һәм мин, минем теләк менә мәдәният кешеләренә, мәдәният кешеләренә шушы ничектер чик табып, мин татар, башкорт, менә без бер халык дигән барыбер минем менә шушы сүземне сөйләп йөрсеннәр. Урынлы булыр монда менә мондый бер мисалны китереп үтергә. Туймазы шәһәрендә минем дустым, композитор Фәнир Галимов яшәй. Безнең менә шундый бер җырыбыз бар, Фән абый җырлый аны, Әти кортка күлмәк, әнкәйгә шәл, күчтәнәчкә тәмле чәй Бик матур җыр. Чәй дигән җырыбыз бар. Менә Фәнир абый, Фән Вәлиәхмәтов, мин дә бар идем анда. Бер фикергә килдек тә, менә бер проект эшләп куйдык. Менә Акбуй авыллары Сабан туе дигән проект бар. Шушы матур Ак елгасын буен ничәмә-ничә милләт ике ярында да урын табып, тату булып, үзләренең шушы кече ватаны итеп урынын алганнар. Һәм шушы Сөн елгасы менә Татарстан белән Сөн елгасы, Ык елгасы, ул ике Башкортстан, Татарстанны, Ырынбур өлкәсен ул бүлми, ул аларны тоташтыра. Шушы елгалар өстендә дус яшәргә, кунакка йөрергә күперләр бар бит. Әйе. Менә бу урында без сезнең белән шул Уфа-Казан арасы дигән бик матур клипны карап китик әле. Уфа Казан арасын барасы да барасы Дуслык юлын якын иткән татар башкорт баласы Дуслык юлын якын иткән Татар, башкорт баласы. Уфа, Казан, дус һәм туган, алар мәңге бер таган. Бабайлардан мирас булып, безгә туганлык калган. Гөрләп яшә Башкортостан һәм җырлап Татарстан. Ак белән сөн тоташтыра. Татар, башкорт илләрен Арага үсмәс кычыткан, Кисмәс нәфрәт җилләре. Арага үсмәс чүп үлән, Кисмәс нәфрәт җилләре. Уфа, Казан, дус һәм туган, Алар мәңге бер таган. Бабайлардан мирас булып, Безгә туганлык калган, Гөрләп яшә Башкортостан һәм җырлап Татарстан. Рамил әфәнде, менә сезнең күңелегез милли җанлы, әйме? Сез инде хәзер яшь барган саен милләт турында, тел турында күбрәк уйланасыз. Шулай да иң беренче тапкыр милләт, туган тел дигән кадерне, менә бу нәрсәне кайчан аңладыгыз? Мин аны бөтен җирдә әйтеп йөрим. Менә безнең бу тимер-томыр заманасы, заводлар, теге зур-зур заводлар заманында, космос заманында ничектер Менә буыннар чылбыры өзеп калды, өзелеп калды. Элек ничек булган? Элек матур булган. Әти-әнисе балаларның эшкә китә, китә, иген үстерергә, терлек карарга. Бу э, бәбиләр, сабыйлар дәү әнисе белән дәү әтисе кулында кала. Дәү әниләр алар нәмәки, алар инде туган телне өйрәтәләр рәхәтләнеп. Вәгазь укып, динне бирәләр. Ул бик матур менә шушы бәйлә бәйләнү булган. Ә менә хәзер бит инде балалар бакчасында тәрбияләр, даже әйтергә кирәктер, урам тәрбиясеннән итә. Ул менә шушы чылбырның бер чылбыры өзелүе бик үк матур күренеш түгел. Менә шул ук шулай дәү әниләребез булмау, ул туган телебезне онытуга да китерә. Менә киләчәктә барысы да үзебездән тора. Авылда яшиләрме әти-әниләребез? шәһәрдә яшиләрме, шушы чылбырны ничектер ялгарга кирәк. Һәм менә мин үзем әйтеп торам, менә бүген үзем юлда йөреп ятам. Бүген оныгым туырга тиеш. Минем э, олы улымның ике кызы бар. Килен минем шундый безнең булган кызыбыз инде. Әткәй, мин сине нәселсез калдырмайм, фамилиясез калдырмайм. Минем менә юлдамын, оныгым туырга тиеш. Онык икәнен беләм. Һәм әйтеп торам, менә минем җырларга килгәндә, минем дәү әни, нәнәй дигән җырларым да бар. Мин әйтергә телим шушы дәү әниләргә. Әлбәттә, картаясы килми, мин үземне карт әти итеп әйтмим, мин мәңге яшь, мәңге йөрәк. 18-дә, 19-да. Менә шушы әби-бабайлар, карт әтиләр үзләренең балалары белән, оныклары белән тик туган телебездә сөйләшсәләр, безнең туган телебез исән булачак. Без менә кайсы милләт кешесе булып туганбыз икән, безнең милләтебез алдында, күршеләребез алдында, туганнарыбыз алдында һәрберебезнең ниндидер бурычлары бар. Шулай. Һәм менә шушы әйткән сүзләрегезне үзегезнең күңелегезгә хуш килгән бер шигырегез белән дә төгәлләп куйсагыз, без бик шат булыр идек. Мин ике бәләкәй генә шигырь, мин аны шигырь итеп түгел, алар бер-берсенә кагылышлылар. Кайда юксың безнең татар, бар җирдә безнең ватан, безне җыр яклап калган да, безне моң саклап калган. Безнең бабаларыбыз кайгыда да, шатлыкта да аларның күңелен җыр күргән. Авыр эшләрдә Магнитогорскийларны төзегәннәр, шахталарда эшләгәннәр. Шушы җыр аларга нык ярдәм иткән. Тагын бер бәләкәй генә шигырь минем халәтемә туры килә торган. Кешеләрем минем, җирдәшләрем, барыгызга җанатам, нәни генә йөрәгемдә олы кояш йөретәм. Рәхмәт сезгә бик зур. Бик зур рәхмәт сезгә бүгенге әңгәмәбездә катнашканыгыз өчен. Инде менә шушылай Казанга килгән арада безнең белән сөйләшергә вакыт тапканыгыз өчен иҗади уңышлар теләп калабыз сезгә. Оныгыгыз исән-сау туып, сезгә бары тик шатлык-куанычлар китерсен. Туган телебезне белеп, сезнең сезнең сайлаган һөнәрегезне һәм сезнең иҗатыгызны да дәвам итә торган менә шундый бәхетле бала булсын иде дигән теләкләрдә калабыз. Бик зур рәхмәт сезгә. Барчабызга да шундый теләкләр. Хөрмәтле милләттәшләребез, сез Дөнья студиясендә кунакта танылган җырлар авторы, шагыйрь, Башкортстандагы милләттәшебез Рамил Чурагулов белән әңгәмәне тыңладыгыз. Тапшыруны Энҗе Шәйхетдинова алып барды. Киләсе очрашуларга кадәр саубуллашабыз.